Он вчера еще вроде был живой. Бу Яшел Үзән районының Айша авылында булган соңгы очракларның берсе. Сукбайтлар гаилә фермасына һөҗүм итеп 15 бозауга ташлана, 8-ен үтерәләр. Ел башыннан республикада хуҗасы сөтләрнең 1000нән артык кешегә һөҗүм итүе билгеле. Татарстан президенты бу мәсьәләне шишәргә дигән буйрыкны майда ук биргән иде. Бүген белгечләр мәсьәләне шишу турында сөйләшә. Тәкъдимнәрнең берсе стерильләштерү. Әгәр дә шушы мәсьәләне безнең халык анлап, бәлки менә шушы мәсьәләгә күпмедер субсидия биреп кешеләрне, менә бит инде безнең кадәр бу өлкәдә Саба районы бик матур гына эшләп килә. Һәм әйтергә Казан шәһәре, аның менә җитәкчесе безнең Илсур Раисович Метшин бу мәсьәләгә игътибар бирә, һәм төрле урыннарда буның сикендә кастрация уздыралар. Менә шушыларны эшли алганны бит калган районнарда да эшләп була торган шушындый эш бит инде. Республика районнарында стерильләштерүче ветеринар табиблар җитми, Аксубайда алар гомумән юк булып чыкты. Республикада бары тик 15 приют эшли, алар шәхси, димәк хәйриячеләр акчасына хезмәт күрсәтәләр. Ел сайын Сукбай хайваннар мәсьәләсен кайгыртырга дәүләт бюджетыннан акча бүленә. Есть потребность. Бу бит бик күп акчалар түгел, без бары тик 32% эшне генә башкарабыз. Димәк, бу өлкәдә кагыйдәләргә туры китереп эшләүчеләр юк. Безгә шәхси приютлар белән бергәләп эшләргә кирәк. Хезмәт күрсәтү базарын булдыру зарур. 2020 елда кертелгән федераль закон буенча Сукбай этләрне стерильләштерәләр һәм торган урынына кайтаралар. Аларның агрессив булганнарын гына приютта калдырырга рөхсәт. Әмма хайваннарның никадәр усал булуын билгеләүче рәсми ысуллар да, кагыйдәләр дә юк. Шул исәптән этләрне тоту белән шөгыльләнгән оешмаларны контрольгә алырга кирәк диделәр утырышта. Федераль канунга үзгәреш тәкъдим итәләр. Шул исәптән тотылган Сукбай хайваннарга чип кую зарур. В дальнейшем мы можем... Киләчәктә чипта сакланган мәгълүмат буенча бу этне кем тоткан, аны стерильләштергәннәрме, тиешле прививкасы кадалганмы икәнен белеп булачак. Сукбай хайваннарны чиплаштыру оешмалары бәйсез булырга тиеш дип саныйм. Халык белән дә эшләргә кирәк. Шыгарганда вроде агрессив түгел, андары кешегә ташлану. Шуның өчен безгә булдырмаска кирәк, любой җирдә андый итләрне ошату. Әгәр дә без аны тыя алсак, безнең шәһәрләрдә дә Сукбай итләр нык кимәячәк. Татарстан иҗтимагый палатасында бүгенге очрашу нәтиҗәле узды ди катнашучылар. Бүген шундый бик нәтиҗәле сөйләшү булды. Мин шанасым килә, бу мәсьәләне бүтән әле күбрәк тә һәм масштаблыракны хәл иткән Татарстанда монысын инде булдырмыйчы булмый. Киләчәктә Сукбай хайваннар мәсьәләсен шишүдә комплекслы проект булдыру каралган. Шул исәптән дәүләт приютын төзү нияте дә бар. Айдар Метшин Түбән Кама бу эшне башлап җибәрергә әзер дип белдерде. Динәй Самдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.